Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәгез, чөнки Азнакай районында җәяүле катнашында бу инде 8нче юл транспорт һәлакәте. Юлда игътибарлы булыйк. Азнакай трассасында катгый юл һәлакәте. Үзегезнең иҗат җимешләрегез белән безне шатландырып торыгыз. Һәрбер иҗат җимешегез үз укучысын тапсын. Ачык утырыш, Әлмәттә язучылар берлегенең йомгаклау очрашуы. Бурычлары аларны кала. Кеше эшләгән кеше турында аларны яклау, аларга ярдәм итү, алар турында уйлау. 40 еллык тарих. Татнефть профсоюзы юбилейлы китабын тәкъдим итте. Кеше 18 декабрь көндезге 13 сәгать 20 минут тирәсендә Азнакай югары стерле трассасының 2 километрында бала катнашында катгый юл һәлакәте булды. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Беренчел мәгълүматлар буенча, югары стерле юлыннан хәрәкәт итүче машина йөртүче җәяүлеләр уза торган урында юл бирмәгән. Әлеге хәл Азнакай шәһәренә якынлашканда була. Митрей авылында яшәүче 55 яшьлек Lada Granta автомобиле йөртүчесе контрольсез җәяүлеләр уза торган урында баскычка менүчегә юл бирми. Нәтиҗәдә Уразай авылында яшәп, Азнакай шәһәренең 1нче урта гомуми белем бирү мәктәбендә укучы 14 яшьлек кыз бала зыян күрә һәм Ярчаллыдагы клиник диагностик медицина үзәгенә озатыла. Әлеге хәл буенча тикшерү эшләре бара. Юл полициясе машина йөртүчеләргә аеруча торак пунктлар янында тизлек режимын һәм җәяүлеләр уза торган урыннарны үтү кагыйдәләрен катгый үтәүне искә төшерә. Җәяүлеләргә дә юлга чыкканчы үз иминлегенә ышанырга киңәш ителә. Уважаемые азнакаевцы, соблюдайте. Хөрмәтле азнакайлылар, юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәгез, чөнки Азнакай районында җәяүле катнашында бу инде 8нче юл транспорт һәлакәте. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татнефть компаниясенең Әлмәт язучылар берлеге белән тормышка ашырылган әдәби атна кич проектының чираттагысы узды. Ул Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге әгъзаларыннан ачык утырышы форматында үтте. Очрашуда Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты, Татнефть хәйрия фонды, Бөтендөнья татар конгрессының шәһәр бүлеге, Кызыл Каурыйлар, Гөлстан, Шишмә әдәби иҗат берләшмәләре вәкилләре, Әлмәт татар дәүләт драма театры, Аккалфак, Туган як, Татар гаиләсе иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре, журналистлар да катнашты. Татарстан язучыларының берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе Равил Сабыр агымдагы елда башкарылган эшләргә хисап тотты. Иҗади елга нәтиҗәләр ясады. 2026 елга бурычларга тукталды. Монда 1 ел түгел, 15 айлык хисап була. Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе Равил Сабир сүзләренчә, 2024 елның 15 ноябреннән 2025 елның 15 декабренә кадәр, ягъни 13 ай эчендә 140тан артык чара уздырылган. Бу бер айга уртача 11дән артык очрашу дигән сүз. Шуларның 80ннән артыгы Татнефть компаниясе, Әлмәт районы башкарма комитеты идарә һәм ведомстволары, иҗтимагый оешмалар белән берлектә оештырылган. 2025 елда Нәфисә Сабирҗанова, Зиная Захарова, Минзифа Әхмәтшина, Мөҗахит Әхмәтҗановларның юбилей кичәләре узды. Агымдагы ел эчендә Әлмәт бүлеге язучылары арасына Резда Хәйретдинова, Зөлфия Сираева һәм Артур Ибраһимов кушылды. 4 язучыга мәртәбәле премияләр тапшырылды. Әлмәт бүлегенә караган язучыларның 11 китабы дөнья күрде. Киләчәктә үзегезнең иҗат җимешләрегез белән безне шатландырып торыгыз. Һәрбер иҗат җимешегез үз укучысын тапсын. Әлмәт язучылар оешмасы эшчәнлеген уңай яктан район җитәкчелеге дә билгеләде. Татнефть хәйрия фонды рухият программасы җитәкчесе Алина Мустафина да уртак эшчәнлек хакында сызыклап әдәби атна кич мәдәни проектына тукталды. Бу программа кысаларында колабызда Рүзәл Мөхәммәтшин, Дания Нагыйм, Рифат Салах, Лилия Гыйбадуллина, Дарина Мороз, Булат Ибраһимов, Гөлүсә Батталова белән очрашулар узды. Драматургия мәктәбе эшләде. Бу хакта Әлмәт татар дәүләт драма театры директоры Фәрида Исмәгыйлова да сөйләде. Проект берничә турдан торды. Аның нәтиҗәсендә 14 катнашучының 8-е пьесалары буенча куелган эскизларны карау көтелә. Сәхнә әсәре, ул мәңге бара торган дилемма, дискуссия. Менә безнең драматурглар, безнең Татарстанда 30 драматург бар дигән сүзне һәр вакыт ишетә киләбез. Трибуналардан да ишетә киләбез.
2026 елда Габдулла Тукай, Муса Жәлил, Сажида Сүлейманова ва Әдип Маликовның юбилейларын уздыру планга кертелгән. Шуңа өстәп республикабызның нефть чыгарушы районнарында әдәби процессны активлаштырырга ниятлиләр. Материал Әлмәт язучылар берлеге тарафыннан әзерләнде. Рәдифә Нугманова, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сургычлы басма 80-нче еллар атмосферасы һәм шын тарихлар. Татнефть профсоюз үзенең 40 еллыгына аерым бүләк үткәнгә портал булган китап әзерләгән. Төрек хис кичерешләр һәм профсоюз хәрәкәтенең ничек оештырылуы турындагы хакыйкать. Басманың төп геройлары кем булганын алдагы минутларда ачыкларбыз. Бәйрәм Әлмәт драма театры турысыннан ук башланып китте. Чакырылган кунаклар әйтте-сеңле иҗади һәм зур өметләр атмосферасына чумып, профсоюз хәрәкәте оешкан чорга туры килделәр. Презентация гадәти булмаган театральләштерелгән тамаша форматында узды. Сценарий нигезенә реаль вакыйгалар салынган, спектакльнең төп геройлары легендар шәхесләр. Төрле елларда Татнефть профсоюзны җитәкләгән рәисләр: Александр Юхимец, Марат Мәхдиев һәм Гомәр Яруллин. Создадим все необходимые условия для достойной работы и жизни. Прямые диалоги, прямая история от первых уст. Это дорого стоит, так еще и театральные постановки. Это, наверное, на долгую память. И каждый момент, каждый этап, каждый тот показали, как профсоюз было становление, развитие. И как действительно профсоюз помогал работникам. Китап авторы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Сәрия Исхакова. Проект өстендә эшләү аның өчен үткәнгә шәхси сәяхәт булуын әйтте. Профсоюз лидерлары белән күп еллык аралашу тәҗрибәсе булганга, ул предприятиядәге хезмәткәрләрнең төп кыйммәтен ассызыкларга омтылды. 5 ел арасында искиткеч үзгәрде профсоюз. Кешеләр дә үзгәрде, эшләре дә үзгәрде. Әмма ләкин основной дип әйтим инде төп бурычлары аларны кала. Кеше эшләгән кеше турында аларны яклау, аларга ярдәм итү, алар турында уйлау. Бытовые условия у нас у всех одинаково трудные. Помещения еле как отапливаются, в шубах ходим. Китап гаять зур тарих катламын үз эченә ала. 30-нчы еллардагы героик һәм 50-нчы, 60-нчы еллардагы хезмәт батырлыкларыннан алып бүгенге казанышларга кадәр бу профсоюзны үз гомеренең эше иткән кешеләрнең ихтыяр көче турында хикәя. Китапта архив материаллары, профсоюз хәрәкәте ветераннарының истәлекле фотолары, төп монетларын чагылдырган фотосурәтләр дәшләр тупланган. Аның битләрендә профсоюз хәрәкәтенең ничек үзгәрүен күрергә мөмкин. Әмма Теләктәшлек һәм үзара ярдәмләшү принципларының үзгәрешсез калуында игътибарлап була. Кичәнең азагына кадәр һәр китап төрелгән килеш сакланып торды һәм кыйммәтле бүләк булып үз хуҗасын көтте. И, конечно же, памятная фотография, которая будут на первых страницах новой книги. Уважаемые гости, еще раз всех с праздником. И в качестве сувенира этого теплого вечера мы дарим вам книгу. Пусть она станет ярким воспоминанием. Әлмәттә шәһәр лекториясе Татнефть Open Science компаниясе белән берлектә ел дәвамында төрле фән өлкәләреннән танылган галимнәр һәм белгечләр белән очрашулар, лекцияләр оештыра. Ел ахырында алар балалар өчен яңа ел бәйрәме үткәрделәр. Безнең төшерү төркеме вакыйганың барышын күзәтте. Я вас не слышу, вы готовы? Тогда встречайте, Капитан Вега! Всем привет, ребята! Йолдызларда физика законнары ничек эшли, химик элементлар планеталарны ничек формалаштыра. Ни өчен кайбер күк җисемнәрендә вулканнар атыла, кайдыр космик салкын хөкем сөрә. Булар барысы да тамашада кызыклы итеп тәкъдим ителде. 200дән артык бала, шулай ук аларның әти-әниләре Әлмәт иҗтимагый үзәгендә экспериментлар белән космик тамашага шаһит булу өчен җыелдылар. Казанның реальная астрономия компаниясенең алып баручылары катнашучыларга ачык тәҗрибәләр, химия һәм физика мөгъҗизаларына түгел, аларның астрономия белән аерылгысыз бәйләнешен дә күрсәттеләр. Самое главное — это безопасность, поэтому все делаем в перчатках и в очках. Ну что, 1, 2, 3!
У нас программа настроена так, что... Bizim программа шулай эшләнгән ки, без космик карапта булган һәм космик сәяхәт иткән кебек. Мондый симуляция безнең өчен дә тамашачылар өчен дә кызыклы. Без балалар үзләре экспериментлар ясасын өчен аларны бирегә чакырабыз. Нашу лабораторию и попробовали все сделать, потрогали. Катнашучыларны аеруча сыек азот белән экспериментлар сокландырды. Тамашачылар гаҗәеп түбән температурага кадәр суытылган матдәнең әйләнә-тирә дөнья белән ничек тәэсир итүен күрделәр. Холодное облако. Прям холодок, вот освежили вас немножко. Аккуратно. Все, наше облако испарилось. Теперь можно сказать, что вы сегодня точно летали в облаках. Мне понравилось, как мы летали на космическом корабле. Ну, там снег был горячий и чуть-чуть мягкий, и как соль. Бу космик шоу әлмәттә кызыксыну җәмгыятен формалаштыруда Open Science Әлмәттәч компаниясенең тагын бер адымы булды. Мондай инициативалар балалар һәм яшүсмерләрдә фәнгә кызыксыну уята, технологияләргә омтылуны стимуллаштыра дип саный оештыручылар. Нам уже годик, нашему проекту уже исполнился год. Безнең проектка быел 1 ел булды. Шуңа күрә без балалар белән елны тәмамлауны бәйрәм итәргә булдык. Без балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә чаралар оештырабыз. Һәркемнең дә әкияткә ышанасы килә. Космос шундый зур әкият ул. Решили закончить детьми, так сказать, чтобы... И плюс хочется же всем поверить в сказку. Вот. А космос — это такая большая-большая сказка. Вот. Асаф Маҗанова, Рафаэль Сафин, Яңгыр вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.